Исәнмесез, эфирдә аңлалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Колабызда беренче лицей ачылды. Әлмәтлеләр белем көнен бәйрәм итә. Бөгелмәдә нефтчеләр көне гөрләде. 1 сентябрь белем көне. Бүген бөтен илебез өчен зур бәйрәм. 18 миллион бала өчен уку елы башланды. Шуларның 2 миллионга якыны беренче тапкыр мәктәп бусагасын атлап, 1 сыйныфка китте. Бәйрәм линейкалары класс сәгатьләре республикабызда да узды. Татарстанның 500 мең укучысы, 214 мең студент һәм 65 меңнән артык педагог өчен яңа уку елы башланды. Әлмәт мәктәпләрендә исә яңа уку елында 27 меңнән артык бала парта артына утырды. Шуларның 3122-се 1 сыйныф укучылары. Җәйге каникуллар артта калды. Бүген белем бәйрәме. Яңа белемнәргә яңартылган уку йортында. Бүген Әлмәттә татар гимназиясе дә яңа уку елына үз ишекләрен ачып җибәрде. Быелгы уку елына гимназия зур бурят. Укырга килермен дип, җәй буе көттем, теләп. Үзәк керү урыны 10 ел эчендә беренче тапкыр бәйрәм кунакларын ишек алдында җыйды. Тантаналы линейканы бүләкләү тантанасы белән ачтылар. Мәктәп укучыларын шәһәр һәм район башлыгы Тимур Нагуманов сәламләде. Тырышып укыгыз, гимназияны саклагыз. Укытучыларга зур уңышлар телим. Барыгызда бик зур рәхмәт һәм бәйрәм белән. Белем көнен 1 сыйныфка баручылар аеруча зарыгып көтеп ала. Чөнки алар өчен ир-яңа, мавыктыргыч яңалык һәм ачышларга бай булган дөнья ишекләре ачыла. Ә бит 1 сентябрь балаларның әти-әниләре өчен дә әһәмиятле вакыйга. Бүген кызым Кадрия 1 сыйныфка китте. Дулкынланабыз әлбәттә, ләкин ышанычыбыз зур. Уку еллары уңышлы булыр дип уйлыйбыз, чөнки мәктәбебез, гимназиябез танылган, нәтиҗәле эш башкара. 1 сыйныф укучыларына карап, югары сыйныф укучылары иң мөһиме тырышып укырга һәм башлаган эшне ярты юлда калдырмаска диләр. Мин уку елын бик көтәм. Гимназияны бик матур итеп ясаганнар. Без гомумән төзүчеләргә моның өчен бик тә рәхмәтле. Яңартылган бинага укырга килергә мин бик шатмын һәм шундый матур мәктәбебезне күрергә бик күңелле. Бала ак ягаз кебек, аңа төрле нәрсә язарга мөмкин. Шуңа күрә яхшы тәрбияне дә, яман юлга бара торган бозык тәрбияне дә кабул итәргә мөмкин, дигән Ризетдин Фәхретдин. Бүген һәрбер сыйныф җитәкчесенең стәлендә белем һәм тәрбия бирү процессында Ризетдин Фәхретдин мирасын куллану китабы бар. Укытучылар һәм устазлар елында республика җитәкчелеге һәм Татнефть компаниясеннән мондый бүләк алу олы бәхет дип билгеләп үтә гимназия коллективы. Искәртеп үтәбез, масштаблы ремонт мәктәптә февральдән бирле башкарыла. Яңартылган гимназия 1000-нән артык балага ишекләрен ачып җибәрде. Заманча класслар, заманча спорт залы, бассейннар, актлар залы барысы да балаларны көтеп кала. Лейсан Галиева, Рафаэль Сафин, яңалыклары вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Укучы һәм укытучы, мәктәпкә озатучы һәм каршы алучы һәркем өчен бәйрәм булган белем көнендә Әлмәттә 1 номерлы лицей ишекләрен ачты. Хис кичерешләргә, изге теләкләргә бай көн турында алдагы материалда. 1918 елда Әлмәт авылының гамәлдәге мәдрәсәсе урынында 1 татар мәктәбе ачыла. Эшләү дәверендә мәктәп еш исемен һәм статусын алыштыра. 2016 елда урта гомуми белем бирү мәктәбенә әверелә һәм аңа легендар директор Мирза Тахиров исеме бирелә. Аның 1 мәктәп һәр чак 1 булырга тиеш дигән сүзләре мәктәпнең девизына әверелә. Эта школа, она в принципе срастается с городом. Да, город и школа, они едины, причем это такое созидательное, положительное вот это единение. И у школы есть очень серьезные перспективы, потому что стороны, стейкхолдеры, которые есть у школы, у них есть широкое понимание, есть далекий взгляд в будущее, и дай бог мы сможем это реализовать. Рабочее место, где
10-11 классы проводят то время, когда оно у них есть свободным. Лицейның білім беру мұхиты төп һәм өстәмә білім алу мөмкинлекләрен берләштерә. Укучыларның индивидуальлеген, күз алуларын һәм иҗади сәләтләрен үстерүне максат итә. Заманча шартлар булдырылу, мәктәп лицейга әверелә алу белән әлмәтлеләр, нефтчеләргә рәхмәтле. Татнефть является градообразующим предприятием, и из-за того, что это ярко выраженные промышленники, поэтому техническое направление очень важно. В данном случае лицей подразумевает, да, это глубокое знание математики, физики, химии, биологии, и наверняка появится специфика в виде геологии. Геологии, микробиологии, поэтому, дай бог, у нас надежды большие. Татнефть обеспечила большим количеством материалов, лабораторий, специалистов. У нас большие надежды. Яңа лицей 990 укучыга исәпләнгән. Биредә үзара тоташкан 2 уку корпусы, спорт һәм инфраструктура корпуслары урнашкан. Первое отличие этой школы, что она инфраструктурно очень насыщенная, накачанная. Здесь действительно большое количество возможностей. Это первое. Второе. Это школа так называемого вертикального образования. Тогда, когда мы понимаем с вами о том, что мы начинаем заниматься образованием, когда мы еще совсем малышня, очень много зависит от семьи, потом появляется началка, средняя школа и потом уже старшая школа. И вот это здание построено так же, как будто бы ступенями. Здесь есть место, где дошколята адаптируются к школе. Здесь есть место для малышей, для началки. Есть основная школа и старшая школа. Бүген гасырдан артык тарихы булган Әлмәтнең беренче мәктәбе беренче номерлы лицей буларак эшли. 941 укучының 143-е искиткеч мәктәп дөньясы ачарга, укырга, язарга һәм яңа дуслар табарга өйрәнергә кирәк булачак беренче сыйныфка килгән ул кызлар. Һәркем белә, әлбәттә, без барабыз мәктәпкә. Әнигәндә бүгене бик көттеләр. Балалардай тулкыланып, мине озата килделәр. Школа наша хороша, скажу без лишних слов. Здесь поработала душа. Спасибо компании «Татнефть». Обещаем, что не зря школу открываете. Вы о нас еще не раз из соцсетей узнаете. Мәгариф темасын дәвам итеп, Татарстан хөкүмәте педагоглар өчен безнең яңа укытучы дигән яңа грантны раслады. Бу хакта Татар информ агентлыгы хәбәр итә. Ул шул исәптән белем бирү учреждениеләрендә кадрлар кытлыгын бетерергә булышыр дип көтелә. Грантка Татарстан Республикасы Мәгариф һәм Фән министрлыгы карамагындагы дәүләт һәм муниципаль белем бирү оешмаларының педагогик хезмәткәрләре дәгъва кыла ала. Аларның югары яки урта һөнәри белеме булырга тиеш. Грант алу өчен гариза тапшырган вакытта педагогларның яше 35-тән узмаска, ә һөнәри стажлары ким дигәндә 3 ел тәшкил итәргә тиеш, диелә документта. Нигезләмә буенча елына барлыгы 200 грант тапшырылачак. Түләүләрне тиешле сайлап алу үткәннән соң алырга мөмкин. Грантның максатлары кадрлар кытлыгын бетерү, перспективалы педагогларга ярдәм күрсәтү, аларның һөнәри үсешенә мотивация булдыру. Искәртеп үтәбез, педагог һәм остаз елыксаларында Әлмәттә дә район башлыгы гранты оештырылды. В этот год, год педагога и наставника, очень приятно получать поздравления, особенно когда они подкреплены поддержкой. В этом году глава района Тимур Дмитриевич Нагуманов поддержал педагогическую семью, большой педагогический коллектив грантом главы, и 108 педагогов школ и педагогов дошкольных образовательных учреждений получили гранты. То есть это лучшие педагоги, подготовившие олимпиадников, победителей олимпиад, подготовившие 100-бальников и директора школ, замы директоров школ по учебной и воспитательной работе, внесшие наибольший вклад в развитие системы образования, они тоже получили гранты. Олимпия чемпионы белән зарядка ясау, Батырлар шоуы һәм Гаязус Бразерс төркеме чыгышы. Бөгелмә нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көнен шәһәр көне белән бергә билгеләп үтте. Бәйрәм чаралары үзәк мәйданда узды. Биредә нефть тармагы предприятиеләре күргәзмәсе оештырылды. Татнефть компаниясе бүлекчәләренең иң яхшы хезмәткәрләрен бүләкләү тантанасы узды. Бәйрәм ничек үткәнен Айгөл Шәрәфиева белә. Барысы да стартка басты. Шәһәр көне Олимпия чемпионы белән фитнес спорт чарасы белән ачылды. Саф һавадагы ачык тренировканы танылган Татарстан йөзүчесе, Олимпия чемпионы Александр Красных һәм спорт мәктәбе тренерлары үткәрә. Александр Красных бу бәйрәм минем өчен иң үзенчәлеклесе дип сөйли.
Я традиционно на День города приезжаю в Бугульму, и этот год не стал исключением. Мне хотелось бы в этот день поздравить бугульминцев и гостей города с замечательным Днем города, с днем рождения города, с Днем Республики и пожелать на будущий год исполнения всех желаний. Спорт oyunları kиш белән дә дәвам итте. Спорт сөючеләр шаңгы роллерларында шәхси спринт ярышына кушылды. Әлеге ярышка Яршаллы Алексеевск районы спортчылары килгән. В 12 часов мы провели квалификацию на лыжной базе, отобрали из более 100 участников всего 40 для финальных забегов. Сейчас пройдут забеги, по 4 человека в каждом забеге, 2 человека выйдут в финал. В финале уже определятся победители сильнейших в каждой своей возрастной категории. Өлкәннәр шәһәр һәм нефть тармагы предприятиеләренең технологик транспорт күргәзмәсен караган арада бәйрәмнең яшь кунаклары самокатларда тизлек буенча алга чыгу өчен көрәште. Яраткан шәһәр фотозонасы янында фотога төште. Җирле рәссамнарның картиналары экспозициясе белән танышты. Икадом балалар уен программасында катнашты. Әлеге заманча төзелеш конструкторы Бөгелмә шәһәренең Искыркы балалар бакчасына Татнефть балачак киләчәк белән диалог программасы буенча кайтарылган. Халыкның барысында БГТРи көч сынау шоусы җәлеп итте. Батырлар тимер чылбырларны үзә, кадакларны төенгә бәйли ала һәм таш плитәләрне үз куллары белән вата. Тонна ярым авырлыкта булган машинаны тешләре белән сөйрәп йөри. Бу номерны көчче Алексей Соколов башкарды. В этом деле, ну как рекорды, это рекорд, это 5 выступлений за день. Вот. А в свое время, да, занимался пауэрлифтингом, там что-то мог присесть 370, пожать 262 и потянуть 340 килограмм. Ну, это не рекорды, но мои результаты. Нефтчеләр бәйрәменә Краснодар краеның Армавир шәһәреннән кунаклар да килгән. Мәдәни программа Бөгелмәнең тугандаш шәһәре иҗат коллективлары катнашында узды. Бөгелмәлеләр Кавказ көйләрен тыңладылар, тауда яшәүче халык биюләре белән сокландылар. Как мэр города Армавира побратим, от всех жителей города Армавира, от тебя лично мы поздравляем жителей Бугульмы и всего района с праздником. Видим, что динамично развивается район. Сегодня крепнут наши связи, уже они в этом году пойдут второй год. Уверен, что и обмен культурными коллективами, культурой Кубани и Татарстана даст сегодня плоды для двух районов, всех жителей. С днем города, с днем республики. Вива Татарстан! Нефтчеләр көне уңайнан Татнефть компаниясе бүлекчәләренең иң яхшы хезмәткәрләрен бүләкләү тантанасы узды. Татнефть җәмгыяте генераль директоры урынбасары Ренат Нугайбеков аларга рәхмәт хатлары, мактау грамоталары тапшырды. И особые слова благодарности ветеранам. Именно они заложили фундамент в развитии нефтяной отрасли. И успешное развитие компании Татнефть позволяет открыть и социальные проекты. Так, в частности, за последние годы более 180 миллионов рублей было оказано содействие городу Бугульмы и Бугульминскому району. Бүлекләнүчеләр арасында Людмила Абдельманова да бар. Татнефть институты топографы бу вазифада 40 елдан артык эшли. Очень люблю свою работу, очень. Потому что в моей работе все есть. И математика, и геометрия, и все. И можно думать, и что-то делать, и разбираться. Вообще очень нравится. Масштаблы күңел ачулар Россиянең Гаязов Бразерс музыкаль төркеме концерты һәм грандиоз салют белән тамамланды. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иртәгә 2 сентябрьдә районыбыз халкы һәм шәһәребез кунаклары нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көнен бәйрәм итәчәк. Кайда нәрсә узачагын алдагы материалда тыңлый. Шулай ук ВКонтакте социаль шелтәрендә телекомпаниябезнең рәсми аккаунтында укый аласыз. Ел сайын сентябрь айының 1-ші шимбәсендә Әлмәттә югары профессионализм, җаваплылык һәм бер туктаусыз яңарыш өлгесе булган нефтьчеләрне зурлыйлар. В этом году нефти Татарстана 80 лет, а Альметьевску 70 лет. Я об этом напоминаю. Для нас это юбилейные года, праздничные. Поэтому праздник будет, наверное, особенно веселым и запоминающимся. Нефть компанияләренең иҗтимагый проектлары Татарстанлылар тормышының сәламәтлек саклаудан башлап, мәдәният һәм мәгърифәтне үстерүгә кадәр барлык өлкәләрен кылышлый. Һөнәри бәйрәмнәрен дә халык белән бергә төбәгебез генә түгел, бөтен республика һәм якын тирә регионнан килгән кунаклар белән гөрләтеп уздыралар. Мы все в предвкушении большого праздника. Мероприятия будут невероятно масштабными. Задействованы более 1000 артистов, техники, декорации. Ну и вообще в организации принимает участие несколько тысяч человек.
В 10 начнется традиционный праздничный парад на площади Ленина. Ну и далее по программе пройдут фестивали уличных театров, выступления Альметьевского уличного театра «Легкие крылья», концерт с участием артистов Республики Татарстан и, конечно, хедлайнеры – это звезды российской эстрады. Нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре шәһәр көненә багышланган масштаблы бәйрәмгә Нефтче мәйданындагы салют нокта куячак. Хәтердә калырлык зур бәйрәмгә килми калмагыз. Иртәгә исә нефтчеләрнең баш каласы булган Әлмәттә бәйрәм узачак. Көндез сәгать 10-нан 17 сәгатькә кадәр безнең каналда бәйрәмнең туры эфирын карагыз. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.